Дуслар, барыгызга да сәлам. Сезнең белән Нияз һәм бүген минем кул астында азырлык төзекләндерү, хәл кертү өчен тапшырылган ноутбук. Minecraft кая дисәгез, әлегә төшереп куйган видеолар бетте. Яңалары соңрак булыр. Бәлки стримда ясап алырбыз. Бу ноутбук өстендә башкарасы эшләрем. Беренчесе азырлык тузанын куеп, термопастасын яңарту һәм икенчесе гади каты дискны SSD карта белән алмаштырып, яңа Windows һәм Office программаларын урнаштыру. Беренче эш итеп кирәк-яракны барладым. Ноутбукны сүтү һәм чистарту өчен кулланган юеш салфеткалар, берничә компьютерның тузанын туздырган теш щеткасы, SSD диск соутын ачу өчен пычак һәм Яндекс тәрҗемәче әйтмешли винтовкалар. Ой, шүләлеләр, боргычлар җыентыгыннан торган гадәти җыелмамны чыгардым. Шулай ук эш дәвамында кирәге чыгачак Deepcool фирмасының Z5 дип аталган термопастасында әзерләп куйдым. Ноутбукның элекке каты дискының урынын алачак SSD диск исә Acer фирмасыныкы. Характеристикаларын мин инде әлбәттә ятламадым, шуңа кемгә кызыклы экраннан укыгыз. Каты дискны тышкы саклагыч буларак куллану өчен аерым диск урнаштырырга ниятләгән идем, килеп чыкмады. Ноутбукның диски үлгән булып чыкты. Victoria программасы белән ярты көн утырдым, 95% кызыл эштән чыккан секторлардан кала артык нәрсә күрмәдем. Күрүегезчә, ноутбукның тышкы кыяфәте азрак пычранган. Аерым төймәләрдә калган бармак эзләреннән бу ноутбукта кемнеңдер бик күп уйнаганлыгы сизелә. Эшне башлаганчы кабызып карарга булдым, әмма әлеге санак аңына килә алмады. Әйтүемчә, каты диска тәмам үлгән. Түземлегем беткәч, ниһаять эшкә тотындым. Башта ноутбукның тышкы ягын чистарттым, аннан акрынлап сүтәргә тотындым. Алдан ноутбукның аккумуляторын урыныннан салдырып алдым. Нәүбәттә каты диск, вакытлыча хәтер такталары һәм Wi-Fi модуле иде. Шунысы кызыклы булды. Хәтер планкаларының берсе урынында дөрес утырмый иде һәм Wi-Fi модуленең бер антеннасы юк. Барлык шөрепләрне дә сүтеп алгач, ноутбук корпусын иске сим-картадан калган пластик карта белән акрынлап ачтым. Калган эш дәвамында алай кызыклы яисә шашырткан нәрсәләр очрамады. Тиз генә кызудан каткан термопастаны алыштырдым да ноутбукны җыярга тотындым. Шулай ук эш дәвамында берәр кая чуммадым икән дип, Wi-Fi модуленең икенче антеннасын, экран рамкасын сүтеп эзләп карадым. Тапмадым. Эш беткәч, яңа Windows куярга ярый. 10-нчы тәрәзә артыннан Office программалары һәм минем яраткан Opera браузерда ноутбук хәтеренә кереп утырдылар. Хәзер инде ноутбукның характеристикаларына карап була. Төп процессор 4 агымга бүленгән һәм 2 эш үзәгенә ия булган Intel Core i5 3230M. Вакытлыча хәтер күләме 8 ГБ. Видео эшкәртүче буларак бу ноутбукта 4 ГБ хәтергә ия Nvidia GeForce GT 710 урнаштырылган. Бу ноутбук 2012 елның кышында алынган. Үз вакыты өчен яхшы техника иде. Анда хәтта минималь график килүләр белән GTA 5 уенында уйнап була. Бер дә уйлап чыгармыйм, минем дә шундый ук характеристикаларга ия Acer компаниясының ноутбугы бар. Әмма бүгенге көндә бу ноутбук күбрәк офисны эш өчен генә яраклы техника дисәм ялгышмам. Санатлар техникасында белеме булганнар мине аңлар. Яңа чыккан уеннарны бу ноутбук тартмый, әмма Word, Excel, PowerPoint һәм азрак Photoshopта эшләрне башкару өчен бу ноутбукның көче җитә. Шулай ук интернетта утыру һәм фильмнар карау өчен дә бу ноутбук бик ярый. Шуның белән шушы видеомны тәмамлыйм. Ошосы лайклар куегыз, ошамаса бармакны оска булган төймәгә басыгыз. Шундый видеолар кызыклы булса, видео астында язмада өсти аласыз. Вакыт-вакыт кулга төзекләндерү, яисә программа урнаштыру һәм башка төрле мәсьәләләр белән компьютер техникасы эләккәли.